Assalamu alaikum. Meydan kanalın qarawchi qadrli tomoshachilar. Efirda loyiqli hit topshiruvi ham men Almaz Mirzayanov. Ko'ngil bilan akrinab yozg'a tava atlaymiz. Demak, tezdan xalqaro xotin qizlar bayrami. Shul o'ngaydan bugun studiyada go'zal, shibar, motor zatlarimiz qo'noqda bo'lacak. Qishning so'nggi oyi oxirina yaqinlashib kela. Demak, bugun fevral oyining absolyut jenguvchisi belgili bo'lacak. Hozirga 10 klipni qararga ham artistlarning yangiliklari bilan tanishirga taqdim etam. Rafiz Kalimullinning boshi qotgan bitali. Konsertda shigish yasaganda tinda olmay qaraylar, olqishlar bilan uzatalar. Shigishim motormi, alla xalqqa yaqin bo'luvimni oshatalarmi deb qiziqsin ol. Menga qolsa, energetikning shabsining Rafiz. Tatyana Yefremova oilasida barisi da jırlı ekan. Ani de, abi de, babaylar da bek motor jırlı. Aniyim hatta bayanda da oynay biladi jirshi. Tatyana Yefremovaning zo'r xiyoli xalqaro darajasindagi zo'r arenani jiyu. Xiyollaring shinga oshsin, Tatyana. Ne? İyi. Ha? Ha? Anladım. Sağ olasın. Tak. Zor jiyim bular hatır'a. Adamdan
Жыршы шақырыбыз. Биюшілеріні районнан. Мен жырламайм міне. Сен баянда кім ойнай гитарда? Бар, шай әзірле. Armiyadan qaytqach, ijirchilar bilan ketgan bo'lsam, gitarada da o'ynab yurgan bo'larim endi. Uatıldım elle. Umr o'tayindi, shu otib traktornikilar. Men gitarist izleyim. Eyde, oynap ko'rsat. Da. Татар халкы җыр моңга гашыйк инде ул. Кайсы гына гаиләне алма, берсе булса да җырлый яки музыка уен коралында уйный. Ренат Каюмовның да әти-әнисе музыкага гашыйк кешеләр. Ә җырлау сәләте миңа әнидән күчкән, диде Ренат Каюмов. Yazlardan eğlendim
Жанын туарга, кояштай балкырга, болытлар куарга, эреттем нихаят, күңелнең бозларын, беләм бит нишектә, гомернең узганын. Yazlarım nazından, kinetten özgerdim, yazlarım öğrettim, yazlardan öğrendim, yazlarım öğrettim, yaşarga yanarga, rahmetli yüreğim, bu yılgı yazlarga. Yazlarım nazından, kinetten özgerdim, yazlarım öğrettim, yazlardan öğrendim, yazlarım öğrettim, yaşarga yanarga, rahmetli yüreğim, bu yılgı yazlarga. Tırmışның yöntemi tatırga öğrendim, güzellik kürdüler benim de gözlerim. Yıldızlı köyünden yıldızlar jiganda, köngülüm aşkındı yengirak hıyalga. Yazlarım nazından kinetten özgerdim, yazlarım öğretti, yazlardan öğrendim, yazlarım öğretti, yaşarga yanarga, rahmetli yüreğim, bu yılgı yazlarga. Yazlardan öğrendim sağışını yuvarga, kışları öğretti en nazlı jırlarga. İskertte yazdımsın jeylerden kilesin, yaz özü mıgjiza, yazgına dimesin. Yazlarım nazından kinetten özgerdim, yazlarım öğretti, yazlardan öğrendim, yazlarım öğretti, yaşarga yanarga, rahmetli yüreğim, bu yılgı yıllarga. Yazlarım nazından kinetten özgerdim, yazlarım öğretti, yazlardan öğrendim, yazlarım öğretti, yaşarga yanarga, rahmetli yüreğim, bu yılgı yıllarga, rahmetli yüreğim, bu yılgı yıllarga. Layıqlı hit qonағы яш талантлы җырчы Алина Әхмәтшина. Сәлам Алина, ничек хәлләрең? Сәлам Алмаз, бик яхшы, үзең ничек? Бик әйбәт, әлхәмдүлилләh, Аллаһка шөкер. Үзең белән якыннан таныштыр әле. Кайда тудың, кайда укыдың, нинди белем алдың? Мин тудым Ярчалы шәһәрендә һәм белем алдым Казанда, Казан дәүләт консерваториясында. Димәк, безнең охшаш чакларыбыз бар. Консерватория буенча түгел, Ярчалыда туу буенча. Без икебез дә Чаллыда туганбыз икән бит. Ярчалы. Яратабыз сине. Алина, Әу. тормышыңда ирешкән 3 зур уңышың турында сөйлә әле. Беренчедән, шушындый матур җир шарында яшәүемә мин бик шатмын. Ул минем өчен зур уңыш. Һәм дә консерваториягә кереп, кызыл диплом белән бетереп укып чыгуыма шулай ук минем өчен ул бик зур уңыш. Һәм дә әнием белән әтиемнән күчкән сәләтем минем өчен ул бик зур уңыш. Һәм дә җырлар яздырып, клиплар яздырып, шулай ук зур сәхнәгә менүем, минем чыгуым, әйме, һәм сәләтемне кешегә күрсәтә алу минем өчен ул бик зур уңыш. Бу уңышларга ирешә алгансың икән, димәк, илһам һәрвакыт синең янәшәңдә. Илһам килмәсә нәрсә эшләргә? Маҗаралар эзләп йөрибез инде. Илһам эзләп. Шул рәвешле сиңа илһам килә. Килә. Ягъни мәсәлән, менә нинди маҗарага тап булырга мөмкин илһам килсен өчен. Ничек дип әйтим инде? Урамга чыгып китәсең, урманга барасың, тау Урманга да шуасың. барасың, тауда шуасың, дуслар белән дә күрешәсең. Менә кешеләрдән, димәк, син илһам аласың дигән сүз. Әлбәттә, әйе. Нидер эмоциялар Гашык булу кирәк. тормышка кирәк. Менә, Иҗат менә итү өчен. кешеләр янына, димәк, урманга барып, су кыйнырга я тау шуарга барсагыз, кешеләрне чыратасыз, анда гашык буласыз һәм шунда Әйе. ук илһам да булырга мөмкин. килә, шунда ук. Моның рецепты бик гади икән. Алина, әйдәле, мәйдан каналын караучыларга җырлы сәлам юлла әле.
Şiremlerge çıktı şırmi uğramda yerimin min uğramda yerimin de min birravne güzelimde min yüreğimde hiç düşünmeyim siyemde simim de min siyemde simim de özümü yatlarga da vermeyim min lay la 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 hey lay la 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 lay la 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 lay la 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 lay la lay. Aferin. Aferin Alina, bik zor rahmet sana. Senin bilen tanışığımıza bik şad bulduk. Zor uğuşlar hem yaktık, kileçek dilimiz sana. Big zor rahmet sizge Майдан kanalına hem de indi Майдан kanalın qarawшы tamaşaçılarыбызга. Kızlar da çıkmaganı çıkmayı endi. Ora, Alina'nın tüteye basıp tura. Hazır hallerim bilmeli ama. İsenme bey, niшлеп turası? Evet günel oğlum. Aline'ni kütüp duraydım. Oline koytan bana. Aline koydu. Aline. Oy rahmet abi, rahmet bek zor yama, sağ ol. Günler. Gidelim Suş davak kızık itemiz. İde tüge, bola şoktağa kıvıganı, korga, ezrek, batırı bağlamız ha? Yılgan günümüzde yılmayu yüzü bizde Ettiğeni uturasız yem birip duru bizde Rahmet ettiğeni diviz tuğan canlı itim bizni Üstürgenlerigizge Ey şul şulay şul Üstürgenlerigizge Ey şul şulay şul Üstürgenlerigizge Damlarыбыз, қойғыда сын алғанбыз Әр бірі туған үшін өлерлік туғандарбыз Апа сіңіл інне абый бірсінен бірсі шәпшаны Қоя қойсаң да ярай Әйе шул, шулай шул Қоя қойсаң да ярай Әйе шул, шулай шул Қоя қойсаң да ярай Әйе шул, шулай шул Қоя қойсаң да ярай Қушылышып кеткен бізде туғанылашып өткенбіз Жесіне жеңге келін киіп бірге ғұмыр өтем туғанылашып өткенбіз Әйе шыл, шулай шыл туғанылашып өткенбіз Әйе шыл, шулай шыл туғанылашып өткенбіз Ту керек істелердей Кем құр болмайық башқалардан Болайық әлі кімдердей Көрші кірі, дос еш көрі Дос дұшман араларында Болайық әлі кімдердей Әйе шыл, шулай шыл Болайық әлі кімдердей Әйе шыл, шулай шыл Болайық әлі кімдердей Әйе шыл, шулай шыл Тоя минем галышым Әйді қызым сырлашық Тәмді болсын бәлішім Болайық әлі кімдердей Болайық әлі кімдердей Azat Fazlıyev bala şaqtan birli jırlıyım dey. 5 yaşlarda ayqala sularığız, şayqala sularığız deyip jırlıydım. Beygilerde qatnaşa başlağaç, sәләт бар икәнен аңлап алдық. Jır sәнгатенә birinci adımlarım şundan başlanıp gitti indi deydi Azat.
Bizden eni kıyaş İlahi bir zatlı nur Yalanların gürlevlerin Mehabetten tırgan jır Ketip algan şatlığımız Abıylarına singil Özüne tartıp tırasın Gel senin yanda küngel Enisinin kızı o Enisenin kızı o Uçtaki bala uçtaki Tek bəxtligine bu Etisinin kızı o Enisinin kızı o Uçtaki bala uçtaki Tek bəxtligine bu Abayda bu kadarla Temeli bulasın iken Dansığı biz tetiyemiz O benim kızım iken Eye bizden eni kıyar İlahi bir zatlı nur Yılavların gürlevlerin Mehabetten tırgan jır Edisinin kızı o Enisinin kızı o Uçtaki bala uçtaki Tek bəxtligine bu Etisinin kızı o Enisinin kızı o Uçtaki bala uçtaki Tek bəxtligine bu Enisinin kızı o Enisinin kızı o Uçtaki balam uçtaki Tek bəxtligine bu Etisinin kızı o Enisinin kızı o Uçtaki balam uçtaki Tek bəxtligine bu Uçtaki balam uçtaki Tek bəxtligine bu Юлия Гарифуллинаның Мәскәүдә яшәгән вакытта концерт куйганын күпләр белмидер дә әле. Баксаң, анда Юлия татар, рус, инглиз, хинд телләрендә җырлаган. Концертта музыкантларга кушылып бары тик тере тавышка җырладым, диде Юлия Гарифуллина. Yaşadığında gidip bardın O ayrılışı ağır bit Gözlerinin ımını yüreğime salayım Tukta dostuma sabari Ömer bu yarısı yürek Sine sağnıp solğunar Hidillerde dolkun şu aşıkıma dostum
Uşlar senisiz nişler Mişe kar bu sular Urman işe gışalar İşilemez metallar İkibizden sular Urman işe gışalar İşilemez metallar İkibizden sular Uşlажытында кетіп бардым Айрылышы ауыр бит Көзләріңнің мұңын Йөрәгемә салыйм Туғыда тусыдым сабыр ит Көзләріңнің мұңын Йөрәгемә салыйм Туғыда тусыдым сабыр ит Башкортстанның ат казанган артисты Диана Ишниязова тамашачы игътибарына концерт тәкъдим итәргә җыена. Анда ул романслар һәм үзе язган җырларны башкарачак. Көтелмәгән дуэтлар да булачак. Киттек, дуслар, Уфага концерт карарга. Шомлы уйлар басқанда Тынычлыклар качканда Укып җибәр дугаңны Коткаргандай балаңны Бисмилла дип башласаң Яктырып бөтен дөньям Тылсымнан көчле алар Бисмиллалы дугалар Бисмиллалы дугалар Коръәннең сүрәләре Аятел көрсиләре Җанга тәнгә дәвалар Бисмиллалы дугалар Бисмилла дип башласаң Яктырып бөтен дөньям Тылсымнан көчле алар Бисмиллалы дугалар Бисмиллалы дугалар Алсам мин фатихаңны Калсаң укып дугаңны Юлларым һәр чак уңа Мең рәхмәт әнкәй сиңа Бисмилла дип башласаң Яктырып
Tılsımdan güçlü olar Bismillahlı dualar Bismillahlı dualar Bismillah deyip başlasan Yoktur bütün dünya Tılsımdan güçlü olan Bismillahlı dualar Bismillahlı dualar Almaz Zakirov ish o'rnini o'zgartgan. Shuluq madaniyat ilkasida qoldim. Ish o'rnim gina boshqa deya olmaz. Planlar ko'p, Allohga shukr. Yetishib gina bo'lsa yarar edi dijirchi. Almaz sir etib gina aytdi, jay kuni klip tushirga jina ekan. Tamşı jirge kadar yolu Tamşı yolu bigrek motor mыңlı Tamşı kebek bulup yaşısılaydı Tamşıga aylanıp ağasılaydı Tamşı jirge kadar yolu Tamşı yolu bigrek motor mыңlı Tamşı kebek bulup yaşısılaydı Tamşıga aylanıp ağasılaydı Tamşıdan başlanan hatta dengizlerde Tamşıdan başlanan yaşlık günellerde Tamşı jirge kadar yolu Tamşı yolu bigrek motor mыңlı Tamşı kebek bulup yaşısılaydı Tamşıga aylanıp ağasılaydı Tamşı jirge kadar yolu Tamşı yolu bigrek motor mыңlı Tamşı kebek bulup yaşısılaydı Tamşıga aylanıp ağasılaydı Saçıp yımğanda Tamşı күзден yoğalar Zor yırak sularga Uyular ağlar Tamşı jirge kadar yolu Tamşı yolu bigrek motor mыңlı Tamşı kebek bulup yaşısılaydı Tamşıga aylanıp ağasılaydı Tamşı jirge kadar yolu Tamşı yolu bigrek motor mыңlı Tamşı kebek bulup yaşısılaydı Tamşıga aylanıp ağasılaydı Rушания Мушарапова гаиләсендә матур традиция бар. Һәр елны 8 март көнне безгә кунаклар җыела. Шунда ки 5 март көнне туган көнем. Аны 8 мартта үткәрү гадәткә керде. Үзем 13 ел инде Казанда яшәсәм дә, әниләр бу традицияны саклап килә. Туган көнне елда үткәрәләр, ди Рушания.
шешерге, яшінде яшнерге, тик шатлык шешерге, яшінде яшнерге, тик шатлык шешерге, тик шатлык шешерге. Уфалым димәле, уфтаны бирмәле, сандугачлар булып сайрыйбыз бит әле, исәнбез бит әле, яшибез бит әле, иң моңлы җырларны җырлыйбыз бит әле. Җылы сүзләрдә шик, очрашкан чакларда, елмаеп күрешик, бик авыр чакта да, елмаеп күрешик, бик авыр чакта да, бик авыр чакта да. Уфалым димәле, уфтаны бирмәле, сандугачлар булып сайрыйбыз бит әле, исәнбез бит әле, яшибез бит әле, иң моңлы җырларны җырлыйбыз бит әле. Уфалым димәле, уфтаны бирмәле, сандугачлар булып сайрыйбыз бит әле, исәнбез бит әле, яшибез бит әле, иң моңлы җырларны җырлыйбыз бит әле. Бул таңнарда, гөлләр бул язларда, җырлашып кайдык без иң гүзәл чакларга, җырлашып кайдык без иң гүзәл чакларга, иң гүзәл чакларга. Уфалым димәле, уфтаны бирмәле, сандугачлар булып сайрыйбыз бит әле, исәнбез бит әле, яшибез бит әле, иң моңлы җырларны җырлыйбыз бит әле. Уфалым димәле, уфтаны бирмәле, сандугачлар булып сайрыйбыз бит әле, исәнбез бит әле, яшибез бит әле, иң моңлы җырларны җырлыйбыз бит әле, иң моңлы җырларны җырлыйбыз бит әле. Лайыклы хит тапшыруының махсус қонағы, күз явын алырлық шибәр, сылу җырчы Айлин. Сәлам, Айлин. Ничек кәйфләрең? Сәлам, бик яхшы, күтәренке. Айлин псевдонимы ничек барлыкка килде? Дөресен әйткәндә, ул псевдоним түгел, ул минем чын исемем. Чынлап. Чынлап. Паспортта да шулаймы? Әйе, күрсәтимме? Юк, кирәкми, ышанам. Эстрадага аяк басканда син продюсер белән эшләйдең. Ә хәзер ничек? Бүгенге көндә үз проектым өстендә мин үзаллы эшлим, әмма ләкин бик яхшы лайыклы продюсер очраса, мин аның белән эшләр идем. Әле дә аранжировкаларны Мәскәүдә ясатасыңмы? Әйе, Мәскәүдә ясатам. 6 мартта пирамидада узачак Мәйдан каналы оештырган синең өчен концертына әзерләнә башладыңмы? Нинди образда буласың? Нинди җыр җырлыйсың? Әйе, әзерләнә башладым. Әлбәттә, мин сөйкемле, назлы, матур образда булачакмын. Җырга килгәндә, мин синең җыры белән Аллаһым бирсә, чыгыш ясаячакмын. Дөресен әйткәндә, ул минем яраткан җырым. Ул иратларга мәдхия. Чөнки Аллаһ Тәгалә безне, хатын-кызларны, шундый матур, илаһи, нәфис, сөйкемле, илһамландыргыч затлар итеп яраткан. Һәм чын иратлар янында гына без үзебезне шундый итеп тоя алабыз. Төрле социаль челтәрләрдә постлар астында комментарийлар бәлкем язалардыр, бәлкем үзеңә шәхсән хатлар килә торгандыр. Шундый. Шуңа күрә журналистларның да бит инде тәнкыйди сүзләре яңгыраганы булды. Аларга ничегрәк игътибар иттең? Минемчә, минем проектыма миңа
шундый игътибар итәләр икән, ул бик яхшы. Кемдер сөйли икән, димәк син алда дип әйтәләр бит безнең халыкта. Мәкальләр ягыннан әйткәндә дә шуңа күрә дә һәрвакыт шулай алда булсыннар, безнең турыда, сезнең турыда сөйләп торсыннар һәм бары тик яхшы әйберләр генә сөйләсеннәр дигән өметтә калабыз. Әлбәттә, әмма ләкин һәр кеше, менә минем уйлавымча, икенче кешедә үзенең сыйфатларын күрә. Кем миндә яхшылыкны күрә, димәк, ул үзе яхшы кеше. Кем начарны күрә, димәк, ул үзе уйласын. Син бит әле үрнәк булырга тиешле кеше барыбер да тамашачы өчен генә түгел, балалар өчен дә. Менә 3 бала әнисе. Балаларга ничә яшь, нәрсә белән шөгыльләнәләр, гомумән әйткәндә алар турында да сөйләгез әле. Әйе, минем 3 бәбием. Зур кызыма 12 яшь, Анжелика. Икенче булып минем улым туды. Аңа мартта 10 яшь булачак. Һәм бәләкәемә 7 яшь, Ариана кызым. Улым Артур. Анжелика кызым, зур кызым бик матур итеп сүрәт төшерә. Менә шул хәтле шуннан аниме белән шөгыльләнә башлады. Аның бик матур тавышы. Әмма ул әлегә әзер түгел җырчы булырга. Мин аны ашыктырмыйм, чөнки һәр кеше үз теләге белән шул юлга басырга тиеш. Улыма килгәндә, ул футбол белән шөгыльләнә, математиканы ярата Артур улым. Бәләкәй кызым, ул инде тумышы белән чын артист. Шул хәтле ул оста. Һәм кайсы бер чакта мин аңардан күп нәрсәләргә өйрәнәм. Сезне телевизордан күрсәткәндә йөгереп килеп карыйлармы соң? Әйе, бөтен фатирга кычкыралар, әни, сине күрсәтәләр. Шуннан мактана, мәктәптә мактаналар. Бу минем әнием, ул минем фотомодель, ул минем артистка, певица дип. Миңа бик куанычлы, мин шатланам. Мин шатланам, алар горурланалар минем белән. Алар шулай әйтәләр, әни, син шундый үрнәк безнең өчен. Без синнән күп нәрсәләргә өйрәнәбез. Димәк, алга таба иҗат итү өчен сезнең стимул бар дигән сүз. Планнар ничегрәк соң алга? Менә мин алдан әйтергә яратмыйм, әмма ләкин тамашачы мине гомумән икенче образда киләчәктә күрәчәк. Һәм яңалыкка таба омтылырга кирәк. Һәм ул әлегә сер булып калсын. Ярый, бу серләр якын киләчәктә ачылыр дигән өметтә калабыз. Сезне күрүегезгә бик шат идек. Уңышлар теләп, сау булашабыз сезнең белән. Сау булыгыз. Арсланының музыкаль белеме турында 2 дипломы бар. Шуларның берсе кызыл диплом. Вокал укытучысы мине консерваториягә әзерләгән иде, ләкин яшь булу сәбәпле джаз һәм эстрада җырлары белән мавыктым ди. Гөлҗамалдан ярат йөрәк җырына күчкән Арсланы. Ярат йөрәк, яратырга кирәк. Яратусыз ничек яшәргә? Ярат йөрәк, яратырга кирәк. Юлларда йөрәк сәфәргә. Ярат йөрәк, яратырга кирәк. Яратусыз ничек яшәргә? Ярат йөрәк, yaratırga kirek. Yıllarda yürek seferge. Yarat yürek müdür emmetullu. Jır sarılsın nefis kıllarga. Kige salayım yeşillik yıllarımını. Kukregimde sağışmın barda. Yarat yürek, yaratırga kirek. Yaratusuz nişik yeşerge. Yarat yürek, yaratırga kirek. Yıllarda yürek seferge.
тетрәп калыйм. Күкрәүләрдән йөрәк курыкма. Якты, якты уй хисләрем ага. Актарылып явар болытта. Ярат йөрәк, яратырга кирәк. Яратусыз ничек яшәргә? Ярат йөрәк, яратырга кирәк. Юлларда шәйрәп сәфәргә. Ярат йөрәк, яратырга кирәк. Яратусыз ничек яшәргә? Ярат йөрәк, яратырга кирәк. Юлларда шәйрәп сәфәргә. Ярат йөрәк, яратырга кирәк. Яратусыз ничек яшәргә? Ярат йөрәк, яратырга кирәк. Юлларда шәйрәп сәфәргә. Ярат йөрәк, яратырга кирәк. Яратусыз ничек яшәргә? Ярат йөрәк, яратырга кирәк. Юлларда шәйрәп сәфәргә. Ярат йөрәк, яратырга кирәк. Юлларда шәйрәп сәфәргә. Лайыклы хит тапшыруы ахырына якынлашты. Әмма саубуллашканчы февраль айы җиңүчесен игълан итәргә ашыгам. Димәк, ай дәвамында Арсланының ярат йөрәк җыры иң күп тавыш җыйган. Арсланны чын күңелдән котлыйбыз. Киләчәктә дә уңышлар телибез. Әмин Алмаз Мирзаянов мәйдан командасы белән берлектә сезне 6 март көнне Пирамида концертлар залында булачак Синең өчен концертына чакырып калабыз. Сау булыгыз, мәйдан каналы белән бергә булыгыз.